26 февраль көнне Тубыл шәһәре драма театрында Сибир иле теле тапшырулары 10 еллык юбилейларын каршы алды. Шәһәребезнең танылган дуслык бию ансамбле җитәкчеләре Менәүрә Андрющик юбилейга багышланган концертны ачты. Бу тапшыруларның әти-әнисе Тубыл шәһәр хакимиятенең мәдәният бүлеге, Сибир татар мәдәният үзәге һәм ТРК Тобольское время. Тапшыруларны оештыручы үзәкнең җитәкчесе Сафиулла Ильясов, юбилерларны Тубыл шәһәр хакимиятенең башы Евгений Куйвышев атлады. Программа этой передачи пользуется успехом. Мы видим по нехватке мест в этом зале. Я скажу больше, моя теща очень обожает эту передачу, смотрит. И, собственно говоря, через нее я узнал о том, что такая передача есть, и действительно с интересом рассказывает и пересказывает. Я поздравляю вас и благодарю за большой вклад в развитие национальных культур, за всестороннее и объективное освещение быта и творчества сибирских татар. Я вам желаю процветания долгие десятилетия. Пусть ваша передача остается такой же интересной, такой же объективной и увлекательной, как она сегодня. Шәһәр хакимияте мәдәният комитетының рәисе Наталья Осипова, Төмән өлкә газетебез яңарышның редакторы Алсу Сагитова, өлкә радио тапшырулары дусларга сукмак тапшыруларының журналисты Рәүфә Кангазина, ерак юлны якын итеп килгән Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитетының татар масса күләм мәгълүмат чаралары буенча төп белгеч Гөлназ Шәйхиевалар җылы котлау теләкләрен юлладылар. Тубыл шәһәренең татар мәдәният үзәгенең биючеләре, җырчылары юбилейга багышланган концертта үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. Татарстан Республикасы халык артисты Фердинанд Сәләхов башкаруында җырлар яңгырады. Наша кредо, это я считаю, что чтобы именно было интересно. Если интересно и показывать традиции, которые мы забываем, и сегодня молодежь это сегодня интересно это смотрит, а пожилой возраст, который население, они вспоминают, тоже забывают. И когда вот эта традиция передаем через интересные события, через интересных людей, мне кажется, тогда все получается. Наш, наверное, народ татарский, сибирские татары очень ждали этого. Но это было целое событие для нас. И я думаю, каждую передачу все мы ждем, все передачи. И это очень хорошо, что у нас появилась своя передача. Но все, что нравится в передаче, это что очень много стали мы узнавать о своих сородичах, скажем, о людях своей нации. Много стало передач. Мне нравятся передачи про село, про жителей, про заслуженных людей. И, конечно же, музыкальная часть программы. Onun bilen her vaqtda xəbərdə durabız deyə aytırğa olar. Biz bütün dünya tatar kongresi uyushturgan har bir topshiruvlarda, har bir choralada qatnashirga tirishamiz. Ham 2004 yılda әлеге topshiruv albatta sizning tirishlik bilan, Риманың tirishligi bilan, ijod kollektivining tirishligi bilan Бәлдүр qalamiyasi bo'ldi. Бәлдүр qalamiyasi bu Татарстандагы нәшритләрдән topshiruvlarga da бик нык эләкмәяләр.
Бу чара Сибир иле теле тапшыруларының вакыты оена 20 минут кына булса да, аның яраткан дуслары, хөрмәт иткән теле тамашачылары бик күп булганын күрсәтте. Аларның чыгышларында бер генә теләк яңгырады. Гомерең, эфир вакытың озын булсын. Если можно до 30 минут эти передачи продлить с охватом более тематики широкой, хотя охватывается, есть и старшее поколение, которые могли бы быть наставником, примером для молодых. Именно в плане патриотического воспитания вот эта программа еще шире бы работала. Драма театрында үткән Сибир иле тапшыруларының 10 еллык юбилеена багышланган концертта урыннарның җитмәве өчен Тубыл шәһәре Сибир татар мәдәният үзәгенең җитәкчесе Сафиулла Ильясов тамашачылар алдында гафу үтенә.